Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Бүген безнең Дөнья студиясендә кунаклар бар. Кемнәр икән әйткәнче, исегезгә төшерик әле, моннан берничә еллар элек безнең Бөтендөнья татар конгрессы уздырган Бәхетле балачак бәйгесендә Әмирхан Нәҗипов Гран-при алган иде. Бар күңеллелек бөтен дөньяда, Бар бер ямь бүген. Нәрсәдән бу, мин беләм, Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Бер мөкатдәс хис белән Һәрбер кеше хайран бүген. Уйный сазым да минем Бәйрәм көен, бәйрәм бүген. Һәм ул менә үсеп, зураеп, бүген безнең студиябезгә кабаттан кунакка килде. Һәм ул үзе генә түгел. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта Әмирханның әнисе Зилә, аның бертуган сеңелләре Нурбикә һәм Иделбикә. Хәерле көн! Хәерле көн! Ничек килеп җиттегез? Ничек кайтып җиттегез дип сорыйм әле. Аллага шөкер, очкычлар йөреп тора, әйбәт кенә кайтып җиттек. Бик матур итеп үзара да, теге кеше өчен генә түгел, үзара сөйләшкәндә дә туган телдә аралашасыз. Ничек итеп менә шушы туган телгә булган мәхәббәтне саклап калырга була? Бик зур рәхмәт җылы сүзләрегез өчен. Хәзер үзебез менә бу дөньяга киләбез бит инде, ана теле белән киләбез. Үзебезне яратсак, үзебезне хөрмәт итсәк, бу безнең өчен балаларыбызның беренчедән хакы дип уйлыйм, кеше хакы дип уйлыйм мин ана телен өйрәнү. Ул аның беренче хакы, ничек он. Шуңа күрә мин балаларыма татар телен өйрәтәм һәм моны бик зур байлык дип уйлыйм. Чөнки татар теле ул бик зур группа телләрнең берсе һәм аның тарихын өйрәнсәң, әгәр дә инде татарча өйрәтмәсәң балаңа, ул син аның тамырын өзеп аткан шикелле буласың һәм аңа ныклык бирмисең дип уйлыйм мин. Татарчаны өйрәнергә кирәк, ул байлык кына. Әйе. Шуның өчен без тырышабыз инде. Әмирхан, сиңа ничә яшь хәзер? Миңа 11 яшь. Сиңа 11 яшь. Нурбикә, сиңа? Миңа 8 яшь. Сиңа 8 яшь. Иделбикә, сиңа ничә яшь? 3. 3 яшь. Менә Иделбикә дә зур булган. Әле сез теге юл килгәндә икәү генә идегез, әй бит. Яратасызмы Иделбикәне? Әйе. Әйе. Иделбикә, син яратасыңмы абыеңны, апаңны? Әйе. Ярата. Менә Әмирхан, әйдә синең белән сөйләшик әле. Сиңа 11 яшь. Син төрек мәктәбендә укыйсың. Әйе. Ә өйдә ни телдә сөйләшәсең син? Өйдә, әлбәттә, татарча сөйләшәбез. Менә буталмыймы төрек теле белән татар теле? Алар ошаган телләр, ләкин өйдә төрек татарча сөйләшергә ияләнсәң, бер нәрсә булмый. Ияләнгән буласың. Рәхәт, рәхәт әни телендә сөйләшү, шулай бит? Син ничәнче класста укыйсың, Нурбикә? Мин дүрткә күчтем. 8 яшьтә дүртенче класска менә? Шәп бик тиз күчкәнсең син. Син ике класста бер ел укыдыңмы әллә? Юк. Сездә ничек әллә башка төрле Иртәрәк укытасыз? башлыйбыз без. Иртәрәк шундый Биш ел. закон кабул ителде. Биш. Ну, 12 ел укыла, шуңа күрә бәлки алданрак башлаталар. Биш яшьтә башлыйбыз укырга. Нурбикә, сиңа шигырьләрне кем өйрәтә? Миңа, мин, әни миңа кечкенә чакта Булат Тукай шигырьләрне күрсәтәдер, күрсәтәдер, аннары ул миңа Акбайны өйрәтте. Бер ара мин Күбәләкне беләдерем, ләкин оныттым, ләкин Акбайны һаман хәтерлим. Алла бирсә, син аны безгә сөйләп күрсәтәсең, ә шулай бит? Син аны безгә сөйләп күрсәтәсең. Менә, Зилә, иң беренче Тукай шигырьләренә мөрәҗәгать итәсең, ә бит? Бу нәрсәсе белән үзенә җәлеп итә? Югыйсә безнең балалар шигырьләр, шигърияте көчле, язучыларыбыз да шактый. Миңа Тукайның теле бик ошый, бик бай дип уйлыйм мин аны һәм чын татарча дип табам. Әлбәттә, без бүтән татар шагыйрьләрен дә укыйбыз, Габдулла Тукайны гына түгел. Нишләптер минем балачактан калгандыр, теге бу миңа бик якын килә. Һәм безнең балалар, бәлки төрекчә дә белгән өчен, аны аңлыйлар, теге авыр сүзләрен дә аңлыйлар. Ничә ел Төркиядә яшисез менә хәзер, Зилә? 96 дан 20 ел. Төркиядә яшисез. Тан күбрәк инде. Менә Төркиядә яшисең, уйлаганда, бәрібер төрек телен камил беләсең бит инде 20 ел дәвамында. Менә кайсы телләрдә сөйләшәсең син үзең? Мин төрекчә, татарча, русча, инглизчә, бераз французча. Субханалла. Син нинди телләр беләсең, Әмирхан? Мин татарча, төрекчә, урысча һәм инглизчә. Нурбикә, син? Мин татарча, төрекчә, урысча сөйләшмим, ләкин аңлыйм. Сиңа, син яратасыңмы татар телен? Әйе. Нәрсәсе белән яратасың син аны, әйт әле миңа. Чөнки ул минем туган телем. Аны ул мин укыганымда булган тел. Ул синең туган телең, молодец син. Гел менә шулай туган телдә сөйләшеп яшәргә язсын сиңа, ярыймы? Шундый булганың өчен менә мин хәтерлим әле, иң беренче Стамбулга барып төшкәннән соң без Әмирханны күрдек. Без сокланып кайттык аны шундый бәп-бәләкәй баланың басып Габдулла Тукайның Кисекбаш шигырен сөйләвенә. Шигырьләр яратасыңмы, Әмирхан? Әйе, яратам. Киләчәктә кем булырга телисең? Киләчәктә әле бик зур фикерләр юк. Менә син быел Вакыт белән әйтергә белмим. Вакыт үзе күрсәтә инде, әй бит. Син менә быел Сәләттә булдың. Ошадымы сиңа Быел Сәләттә? Сәләттә ошады. Әллә ошамадымы? Сәләт лагерында күбрәк татарча сөйләшүләрен көткән идем, ләкин барыбер татарча сөйләшкән кешеләр дә бар, тырышып татарча сөйләшәләр кайсыберләр. Менә Казанга кайтып яшәр идеме, Әмирхан? Яшәр идем, матур шәһәр. Менә син аны үзеңнең туган шәһәрең дип саныйсыңмы? Әйе, санап була. Мин татар кешесе бит барыбер. Син бик җитди, Әмирхан, әйе? Сиңа шулай дип әйтмиләрме? Мин бик нәрсә? Җитди. Җитди. Белмим, җитди буласы, булырга тиеш булган чаклар бар. Җитди булмасаң да йөри торган чаклар бар. Син менә уйнарга яратасыңмы? Уйнарга яратам. Әйе. Һаман мәктәптә кайчак уйныйм. Вакыт булгач. Вакыт булгач. Нурбикә, ә абыең усал түгелме синең? Юк. Сезне яратамы ул? Ярата. Менә иң зур теләгең нинди, Зилә? Нинди иң зур Иң теләк? зур теләк. Уйламадым да, исән-сау балалар белән яшәсәк, миңа шул җитми, иң зур теләкләрнең берсе шул инде. Менә гаиләгез белән, менә Илшат әле бүген татар дөньясында бит инде нык эшли торган кеше. Менә барыгыз да сез татар өчен менә сезнең шушы өч баланы тәрбияләп үстерүегез генә татар рухында да, ул үзе үк милләткә күрсәткән олы хезмәтләрнең берсе дип әйтер идем мин. Менә бергәләшеп яңадан кире туган якка әйләнеп кайтасыгыз килмиме? Килә. Монда да торасыбыз килә, нишләп килмәсен. Килә. Иң зур теләкләрнең берсе татарча татарча чыннан да монда күбрәк сөйләшерсен. Татарлар үз телендә сөйләшсен иде беренчедән. Әти-әниләрегез менә оныкларын, монда җәй көне кайталар бит инде алар. Көтеп алалардыр инде. Бик сөенәләр. Татарча сөйләшкәннәренә аерым сөенәләр, үзләре кайтканына аерым сөенәләр. Шулай. Минем сезгә иң зур теләгем менә туган телне гомер буе шулай саклагыз, яратыгыз. Киләчәктә менә башкаларга да өйрәтегез. Исән-сау булыгыз. Мин сезне бик яратам, бик хөрмәт итәм. Киләчәктә дә күрешергә язсын, Алла боерса. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта Төркиянең Стамбул шәһәреннән Казанга кайткан милләттәшләребез. Туган телебездә рәхәтләнеп сөйләшә, аралаша һәм туган телне яраткан, саклаган милләттәшләребез Зилә һәм аның балалары Әмирхан, Нурбикә һәм Иделбикә Нәҗиповлар булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.